Райнур Әғләметдинов. Олы юлның тузаны. Повесть. Беренче бүлек. Фәндәс, бүген Түбән Асыл Шақыры авылына менеп төшәрбез әле. Авыл өстендәге урман кырындагы басуга күз салырсың. Синең фикерең кирәк. Фикер кирәк? Нинди кирәк? Хәзер бирәм. Шынлап әйтәм, Фәндәс, анда будай кортлый. Тулып килгән башаклар тирескә әйләнәчәк. Минем рөхсәттән башка ничек кортлый инде ул? Хәзер менәм. Җик тимер атыңны. Фәндәс 10 елдан артык инде Асыл Шакрый авылында агроном булып эшли. Үз эшен белеп башкара. Халык андый агрономнар турында 100 елга бер генә туа дип әйтергә ярата. Башка төрле дә сөйләнәләр. Әйтик, авыл карты, ак сакаллы, калын кашлы Яркәй бабай, хай чукынчык, шушы басу кырлар уртасында гына туган егет инде ул, дип еш кабатлый. Яркәй бабай белән Фәндәснең әтисе Ногман бабай дуслар. Гадәттә, шул дусты Ногманга мактый уланы. Җирчек баскан кулларын булгап-булгап сөйли. Тегесе: "Мактам әле шул хәтле. Нәрсә эшләгән ул шул кадәр? Башкалар кебек үк белгәнен эшли, белмәгәнен ташлый", дип фронтташ дустын туктатып, сүзне тизрәк башка якка борырга ашыга. Тик бер кызган Яркәй бабайны тиз генә туктатып буламы соң? "Чынлап гаҗәпләнәм мин ул синең улыңа, яшти. Көнне-төнне басуында ята бит. Бетте калмый кайчак. Юк, Фәндәс һаман шунда булганып йөри. Карана, нәрсәдер уйлый, тикшерә. Халкына каралы син аның. Бер кайчанда мин дип шапырынганы, үз кесәсенә салганы юк. Кеше турында начар сүз сөйләмәс. Мин бу сүзләрне ихластан әйтәм, яшти. Кай вакыт артыгын да кыланып җибәрә. Бераз үзе турында да уйларга кирәк инде аңа. Агроном башы белән печәнсез калса кала, дус ишләренә, күрше-күләннәренә кирәк кадәресен бирмичә, өенә бер уш печән дә алып кайтмый инде, мин сиңа әйтим. Хәмитнең сәндерәсен тутыра бит ул башта. Аннары хатыны елый башлагач кына үзенә ташый башлый. Шундыйрак шул инде, Яркәй дус. Бер нишләтеп тә булмый. Мин аңа бу турыда бер түгел, 1000 тапкыр әйтеп карадым. Әнисе дә, хатыны да әйтә. Мәгънә юк. Үз кагыйдәләренә таянып, үз дөньясында яши. Фәндәснең тагын бер асыл сыйфаты бар. Уен көлкеле, мәзәкчән егет ул. Мәзәкләр сөйләп кеше көлдерми. Сөйләү өслүбе, рәвеш-кыяфәте белән кешенең ишен катырып бетерә. Бер дә җитди була белмисең инде. Олай авыз йөреп кенә яшәп булмый бу дөньяда, дип сүгә әнисе Халисә абыстай. Фәндәснең исе китми. Чөнки башында җил уйнамый лабаса. Алдагысы сызылып ясалып, билгеле бер калыпка китереп куелган. Барысы да шул калып буенча барса, Фәндәс бәхет атына менеп атланачак. Түбәнышта Рәйхана исемле бер асыл кыш яши. Менә аның максат җимеше кем? Рәйхана Фәндәстән 2 яшькә өлкәнрәк. Кашыкка салып йотарлык чибәр дип әйтеп булмас булуын. Әмма сөйкемле сөяге бар. Иң әһәмиятлесе — акыллы, фикерләре нигезле, укымышлы. Усаллыкта җитәрлек, кирәк чакта телләрен озынайтырга яратканнарны үз урынына утырта белә. Үзен кимсетергә юл куймый. Шул ягы белән Фәндәснең күңелен яулагандыр да инде. Тормыш итәр өчен менә дигән хатын бит. Рәйхана үзе дә Фәндәсне ошата. Ошатмаслык егетмени? Андый ир белән тормыш күңелсез булмаячак. Кыскасы,
Бәхет җырының сүзләре сырланган, көйе язылган, сыздырып җырлап кына җибәрәсе. Тик бер ләкин бар. Халисә абыстайга җырның кушымтасы ошамый. Шушы урында Халисә абыстай турында бер-ике сүз әйтеп китү урынлы булыр. Ногман абый белән 5 малай, бер кыз үстергән алар. Ул малайларның фәндәстән кала бөтенесенең дә хатыннары бар. Шул хатыннарга Халисә абыстай кайнана. Берәм-берәм һәрберсенең җилекләрен ишеп чыкты ул киленнәренең. Тиз арада башка чыгып кына котылдылар. Кайнана белән килен арасындагы иң начар мөнәсәбәтләрнең үрнәк өлгесе шушы гаилә диварында гомер бакый эленеп торды. Менә шунда бөтен авылга доны таралган Халисә абыстай янына килен булып төшәргә тиеш Рәйхана. Халисә абыстайның бүтән киленнәре кебек башка чыгып качып та котыла алмаячак. Фәндәс төпчек малай, төп нигездә калачак кеше. Рәйханә һәр гамәлен аек акыл белән уйлап эшли торган кыз. Үрәләтә елан кочагына кермәс. Хәер, аның кайнанасы да андый киленне үз ясына кабул итәм дип тормый торуын. Халисә абыстайга беренче чиратта киленнең улыннан 2 яшькә өлкән булуы ошамый. Һәм баш ия белмәүе. Берчак шулай Хәмит Фәндәс янына килеп җиткән. Бергә укыдылар алар, сыйныфташлар, якын дуслар. Фәндәс, бер начар яңалык алып килдем сиңа. Сөйләп бак. Рәйханәне Аръяк Илдусына кияүгә бирәләр икән. Рәйханә ризалашкан ди. Иртәгә кояш чыккач та кулын сорарга төшәчәкләр ди. Фәндәснең күз аллары караңгыланып китә. Тыштан бер ни сиздерми. Алай, бигрәк иртә киләләр икән. Илдус ул вакытта йокы симертә бит гадәттә. Караваты белән бергә ат арбасына салып алып киләләр микән әллә? Белмим анысын. Моңа юл куярга ярамый, Хәмит дус. Ярамый да бит. Нишлибез соң? Атыңны җик, әзер тор. Кич белән кояш батып, караңгы капкач та Рәйханә янына барабыз. Бүген үк. Аңладым, ди Хәмит. Айлы кич. Кояш байырга өлгергәнче үк менеп кунаклаган инде ул ай малае күк гөмбәзенә. Менгән дә аягын асылындырып утыра. Астагы манзараны күзәтә. Бүген ул кыз урлауның шаһиты булачак. Авылның кыл уртасында тыкрык бар. 2 өлешкә бүлеп тора ул саланы. Шул тыкрыкның бер башына килеп җитәр-җитмәс, баганага бәйләп куелган атның пошкырган тавышы яңгырап куя. Тынычлан, бакбай, ник тавышланасың? Тыкрыкның уң ягында Рәйханәләрнең йорты. Бер тәрәзәсе тыкрыкка карап тора. Рәйханә бүлмәсе шунда. Пыяла өлге, аны ак пәрдә каплаган. Шик-шик-шик. Пәрдә 2 якка ачылып китә. Ай яктысында Рәйханәнең нурлы йөзе чагылып ала. Күңеле сизгән ахырысы. Фәндәснең килгәнен көтеп яткан. Фәндәсне күрүгә әнә ничек балкып китте бит җимешкәй. Иреннәре үзләреннән үзе ярылды. Тәрәзә әзрәк итсәң ачыла. Аларның берничә тапкыр шул тәрәзә ярыгы аша пышылдашып төн чыкканнары бар. Бүген төн чыгып булмас. Бүген максатлары бүтән. Рәйханә, йөрәк майым, җыен әйдә. Мин синең артыңнан килдем. Ничек инде минем артымнан? Өйгә алып кайтам. Безгә килен булып төшәсең. Мине бит инде Илдуска бирәләр, Фәндәс. Иртәгә иртүк киләчәкләр. Тотсын капчыгын. Беркемгә дә бирмим сине. Син минеке. Белмим дә инде.
Миңа уйларга кирәк. Уйларга вакыт юк. Безгә тизрәк кыймылдарга кирәк. Без бит бер-беребезне яратабыз. Тагын ни кирәк? Рәйханә Фәндәснең күзләренә тутырып бер карады. Үзе бер ни дәшми һаман. Нәрсә? Яратмый башладыңмы әллә? Яратам да бит. Тик анда Халисә абыстай. Әниең белән бер түбә астында тора алмам мин, Фәндәс. Әни белән сөйләштем. Безнең арага кысылмаска сүз бирде. Мин аңа сайларга куштым. Арага кысылсаң, ташлыйм да китәм дидем. Тынлык. Ул шундый тынлык ки, элсәң, балта җиргә төшми торырлык. Ширемлеккә качкан шикерткәләр кинәт җир суза башлады. Күптән вакыт. Бушлыкны тутырырга кирәк. Кинәт тәрәзә ачылып та китә. Җиргә бер-бер артлы ак төенчекләр оча. Төенчекләр артыннан Рәйханә. Киттекме? Даниска әтисенең һәлакәткә эләгүе турында бер сүз дә әйтмиләр. Үзенә 10 яшь кенә булса да күңеле нидер сизенгән сыман урынында түгел. Эчтән нидер кимерә, тырный. Өлкәннәр үзара нидер пышылдашалар. Әтисенең шәһәрдәге бер туганнары, Гамил, Нияз, Илсир, барысы да асыл чакрыйда бүген. Узган атнаны гына печән чабарга җыелышып кайтып җиттеләр. Әтисе һәм әтисенең икенче абыйсы, Фердиназ абыйсы, авылда төпләнеп калганнар рәтендә. Бер сәгать элек Фердиназ абыйсы Данисның бабасы Ногман карт белән олы юлга чыгып киттеләр. Аннары калганнарның да эзләре суынды. Нәрсә булган соң анда шул кадәр? Ник шулай барысы да кырт чаккандай чабыша? Данис түзми, 7 яшьлек энекәшен ияртеп, 4 өй аркылы күршеләре Самат абыйлары янына кереп китә. Самат абыйсының машинасы бар. Даниска хәзер шул гына кирәк. Самат абый, ни хәлләрегез бар? Аллага шөкер, энекәш. Ни йомыш? Самат абый, безне энекәш белән юлга гына чыгарып куя алмассыз микән? Чыгарам, энекәш, бер сүзсез. Үзем дә шунда чыгарга йөри идем әле. Анда юлда нидер булган диләр. Әйе, без дә шулай ишеттек. Самат абыйның Жигулие иске. Гөрелтесе колакны яңгырата. Өстәвенә 2 як тәрәзәсен ачып куйган. Җил сызгырган тавыш, машина моторы, тәгәрмәч улавы бергә кушылып, куркыныч авазлар чыгара. Ул авазлар тоташ шом баскан яшүсмер күңелен актарып мактара. Анда гына утырып торыгыз әле. Мин хәзер разведка ясап киләм. Самат абыйлары Данисны энекәше Филүс белән машинада бикләп калдырып чыгып китте. Тәрәзәдән күренә. Бер 500 метрлап чамасы ераклыкта юл читендә йөк машинасы басып тора. Гадәттәгечә туктамаган. Сәер тора. Аркылыга баскан. Тирәсенә халык җыелышкан. Данисның энекәше Филүс 7 яшьлек кенә булуына карамастан, кайчак өлкән кеше эшли алмаганнарны эшләп ташларга сәләтле. Йозакларга ачкыч яратып, тимер чыбыклар тыгып, ташландык амбар йортларында ачып кергәне бар иде аның. Самат абыйсының машинасы ишекләрендә бикли ача торган ник бер төймәсе булсын. Филүс чыбык белән тыгып тарткалый торгач, ишекне ача алдылар. Менә 2 бер туган юлга аркылы баскан КамАЗ тирәсенә җыелган халык янына якынлашалар. Данисның күзе әтисенеке кебек бик үк күреп бетерми. Аның каравы энекәше Филүстә бөркет күзләре. Әтинең машинасы бит бу! Дип кычкырып җибәрмәсенме шул чак Данисның энекәше.
Кайда әтинең машинасы? КамАЗга кереп тора. Әнә семерка. Әтинең семеркасы. Асыл Чакрый авылы халкы олы юлны КамАЗ юлы дип йөртә. КамАЗ юлында һәр вакыт җил, тузан булыр. Урыны белән юл читендә ул тузан бармак калынлыгы. Бүген җиле бигрәк нык котыра. Бөтерелеп килә дә битләргә сылана. Күзгә, тешләргә учы белән ком тузан тындыра. Әти! Дип җан ачысы белән кычкырган бала тавышы КамАЗ юлын яңгыратты. Юл читендә җыелган халык тавыш килгән якка күтәрелеп карады. Басып торган халык арасыннан берничә кеше ике бер туганга таба килә башлый. Әйе, алар басып торалар. Ә берәү ята. Гәүдәсе таралган. Бер урынга җыеп куйганнар. Өстенә җәймә белән каплап маташалар. Әти! Шул мизгел юл читендәге бармак калынлыгы җыелган тузан бер юлы күтәрелеп тагын өскә сибелде. Сибелде дә бер тирәдә кызу бөтерелеп аркылыга буйга тузынды. КамАЗ юлы янә бер дулап алды. Аның дулавы дөрес иде. Урынлы котырды ул. Чөнки бу яшьтәге балалар әлеге күренешне күрергә тиеш түгел иде. 7 яшьлек бала әтисенең юлда таралып яткан гәүдәсен күрмәскә тиеш иде. Икенче бүлек. Әни, мин кискән тукмачлар кайда ул? Белмим. Кайда калдырсаң шундадыр. Мич өстендә кунада калдырдым. Кибә торсын дип. Юк анда. Ә син аны нәрсәгә дип турадың инде? Ашка дип. Шулай эре итепме? Бездә ашка тукмачны алай кисмиләр. Ярар кисмәсәләр. Кайда ул? Син миңа шунысын гына әйт. Белмим. Шиләктәдер. Шүп шиләгендә. Халисә абыстай улы Фәндәскә аларның гаилә эшләренә кысылмаска вәгъдә итсә дә, тора-бара барыбер үзенең агулы теле, йөрәккә кадала торган сүзләре, гамәлләре белән киленен шиметмичә йөри алмады. Яратмады ул аны. Калган киленнәреннән дә ныграк сөймәде. Кыскасы, Рәйханәне ояга кабул итмәделәр. Ә Халисә абыстай ясында тиз арада үз кешегә әйләнмәгән бәндәне тәмуг газаплары көтә. Авыл кешеләре моны белә. Чөнки ул газапларны кичергән киленнәр 4. Ул киленнәрнең башка чыкканнан соң телләре ачыла. Ә ул халкының хәтере яхшы. Барысында ота яздыра, терки. Рәйханә тиле түгел. Моңа ул озак түзмәячәк. Сабырлык канаты инде тармакланып ярылган. Шушы арада шартлап сынарга тора. Бер тапкыр башы я, икенче дәшми, өченчесендә барысын ташлый да чыгып китә Рәйханә. Фәндәскә дә берни аңлатып тормый. Ә нәрсәсен аңлатырга аның? Булай да билгеле. Фәндәс кат-кат барып Рәйханә белән сөйләшеп карый. Йылый аңлата. Рәйханә, мәхәббәт дип монда йылан авызына ризык буласым юк әле. Яратмаган кешегә кияүгә чыгып яшәүең 1000 өлеш артыграк дип, Фәндәсне куып кайтарып җибәрә. Фәндәс әнисен бик нык орышканнан соң, Халисә абыстай шәхсән үзе дә Рәйханәләрнең өйләренә барып, киленен кире кайтырга күндереп карый. Теләп бармый билгеле. Улы таләп иткәнгә. Бүтән чарасы калмаганга күрә генә. Кайт инде син безгә, Рәйханә. Фәндәс сине ярата бик нык, ди. Шул ук вакытта үзем теләп килүем түгел синең янга.
Фәндәс кушканга гына килдем, дип тә өсти. Менә сиңа гафу үтенергә килгән хатын. Киленен шулай кире кайтырга күндермәкче. Тел осталыкларына исең китәр. Кайнанасының мондый үтемле вә ялварулы чыгышына Рәйханәнең җавабы кыска. Юк, бетте китте. Менә шулай Фәндәс белән Рәйханәнең мәхәббәт тарихларына нокта да куела. Рәйханә башка бер иргә кияүгә чыга. Фәндәс тә җавапсыз калмый. Әнисе белән берлектә барчасына үч итеп, ерактан чит төбәктән асыл, эшкә батыр хатын алып кайта. Рәйханә бер кыз үстерә. Исемнәре дә исемнәре, Нәргизә. Әнисеннән дә ямьлерәк, курчак кебек матур кызчык булып үсә ул. Фәндәснекеләр өчәү. 3 малай. Уртанчысы Филүс, кечесе Баязит. Рәйханәгә бала табу килеште. Матурланып, ямьләнеп китте. Кайчак шулай да булып куя бит ул. Бала чактан ук сикемле, ямьле булган кызлар үсә төшкәч ямьсезләнә башлый. Матурлыкларына күз ияләнеп, ул күпмедер кими башлагач шулай күренәме? Яисә чынлап торып шыксызланалармы? Анысы караңгы. Ә менә бала чакта шыксыз булып, 18 чагында да әллә ни ялтырамаганнар кайчак гаилә корып, бала табып, урта яшен тутырган мәлләргә чын мәгънәсендә чәчәк аталар. Җиһанны балкытырлык булалар. Рәйханә дә шулар рәтенә кергән ахрысы. Үткән-сүткән ир-атлар борылып карап калалар үзенә хәзер. Элек бер дә алай түгел иде. Хәер, ул элек гап-гади бер авылдан асыл чакры фермасында бозау караучы Тырпыш Камиле кызы иде бит. Ә хәзер шәһәр хатыны. Дәрәҗәле генә бер кибет хуҗасының тормыш юлдашы. Дөрес, ул иркәй әле күптән түгел генә кибет хуҗасы булып куйды. Әйе, яратмыйча чыкты кияүгә Рәйханә. Илдуска карата ярату хисләре барыбер уяна алмады. Аның каравы, Илдусның әнисе юк. Каһәр суккан кайнана арага кысылып җанны иләми. Иркенлек. Рәйханә йортта беренче көннән үк хуҗабикә дилбегәсен үз кулына алды. Алды да урап тотты. Үз иркендә яши ул монда. Нәрсә тели шуны эшли, ничек тели шулай яши. Ирен яманларга кул күтәрелми, тел әйләнми. Илдус авылда хәйләкәр төлке сыныгы буларак яманаты таралган булуына карамастан, хатын кызны басып, аның иреген кысып, читлектә саклап тота торганнардан булып чыкмады. Рәйханә белән җайлап, майлап, юмалап кына сөйләшә. Астыртынлыгы бар, сүз дә юк. Астыртында булмаса, Илдус була димени ул. Әмма Рәйханәнең бер карашы астында ул астыртынлык, хәйләкәрлек эри дә юкка чыга. Ярата чөнки. Илдус Рәйханәне үлеп ярата. Я, әйтегез, хатын кыз бәхете өчен тагын ни кирәк? Кирәк икән шул. Йөрәктә бушлык. Ул бушлык вакыт-вакыт үзен бик нык сиздерә. Җанны сызлата. Озак вакыт ризык керми торгач, ашказаны улый башлыймы? Улый, азык сорый. Азыксыз яшәп булмый. Әйе, ияләнергә була. Бер генә начар ягы бар. Ияләндем дигәндә генә үлеп китешле. Монда да шуның кебек. Йөрәкнең үз ипие. Башта йөрәк җимеше Алла биргән Нәргизәсе алыштырды ул ипине. Наз, мәхәббәт, барысы да аңа. Аңа да, аннан да.
Алла биргәне бер җиһан яңгыратып, шаркылдап көлеп җибәрсә, дөнья яктыра. Әннә дип шат авазлар чәчеп, әнисе каршысына йөгереп килеп кочакласа, йөрәктәге бушлык шыплап тула, ташый хәтта. Ә вакыт тиз ага. Аның агымына ярып, картлар үлә, әти-әниләр олыгая, яшьләр гаилә кора, ә балалар үсә. Ул балалар белән бер рәттән Рәйханәнең Нәргизәсе дә үсә. Быел 10 яшь тулачак инде җимешенә. Тиздән үзен кияүгә сорап киләчәкләр. Шу, тукта, Рәйханә, кая шыгасың? Сабыр. Ерак әле аңа кияүгә чыгарга. Ерак. Үз дөньяңны тәртипкә китер башта. Бәхетлеме соң мин? Бу сорау Рәйханәнең башында бер генә яңгырамады инде. Кичләрен ул елга буйларын урап кайтырга ярата. Кайчак Нәргизәсен ияртеп, кайчак үзе генә. Менә шул чакларда акыл, мин бәхетлеме дигән сорауга җавап эзли. Юк, акыл түгел, йөрәк эзли. Акыл үз нәтиҗәсен күптән чыгарып куйды инде. Мул тормыш, курчак кебек кыз, кайгыртучан ир. Нәтиҗә бәхетлесең, Рәйханә. Ә менә йөрәк килешми. Фәндәс. Фәндәс дип тибә шул ул кайчак. Хәсән күле буйлары искә төшә. Их, дөнья җиле. Ник шулай бетерә икән ул безнең язмышларны? Хәсән күле буйларындагы матурлыкны, андагы рәхәтлекне берни алыштыра алмый. Менә анда чынлап торып бәхетле иде Рәйханә. Йөрәкнең акыл белән килешкән санаулы мизгелләре. Хәер, акыл сүнгән булгандыр ул чакларда. Күңел күгендә бары хисләр, бары сөю болыты. Әллә урап кайтыргамы соң ул якларны? Болытларыннан яңгыр койдырып, сөю болытларыннан куеп яуган яңгыр астында калганыгыз бармы? Офыкта кояш. Күргәнегез бармы шул офык белән сөю болытын тоташтырган салават күперен? Рәйханәнең бар. Ах, аның матурлыгы, аның ямьлелеге. Ошбу күпердәге төсләр җитми Рәйханәнең тормышында. Төсләр уены җитми. Әти, без кая барабыз? Баргач күрерсең. Нигә әйтмәскә куштың? Икебезнең арада гына калсын. Ирләр арасында хатын-кызлар белергә ярамаган серләр була. Серләр? Серләр. Үскәч аңларсың әле. Анда нишләячәкбез соң без? Су коеначакбыз, балык тотарбыз. Алай булса әйтмим. Фәндәс кара нора таланы буйларын урап кайтырга булды әле. Асыл Чакырыйдан 170 чакрым барырга кирәк анда. Юл тыныч, машиналар сирәк, арттан тузан болыты гына күтәрелеп кала. Бик матур урыннар ул, кара нора таланы буйлары. Табигате матур, көзге кебек ялтырап торган сулыгы гына ни тора. Ә ярларында татлы хатирәләр. Ширәмнәреннән бер тапкыр ялана ягытлап узу җитә. Ул хатирәләр аякка иярә, балтырларга сылана. Фәндәснең монда берничә тапкыр булганы бар. Күңеле тулган чакларда барып, бушатып кайта. Иренми, ара ерак дип тә тормый. Моңарчы үзе генә барды. Бүген менә
олы малайын ертергә булды. Кара нарат аланында бер ни үзгәрмәгән иде диярлек. Тышкы манзара гына алышына, камилләшкәннән камилләшә бара. Кунаша килгәннәргә куну урыннары арткан, сәйлән сыман бер җепкә тезелгән бер төрле мунчалар рәте пәйда булган. Моннан 10 ел элек үк ял итү урыны торгызганнар иде. Айрым бер затлар, мәртәбәлеләр өчен. Ул чакта Фәндәскә монда ялгыш кына адашып, кунак булып чыгарга туры килде. Үзе генә түгел иде ул. Кара нарат аланына теләсә кемне кертмиләр. Элек тә шулай иде, хәзер дә. Тик Фәндәс теләсә кемнәр рәтенә керми. Монда аның бер яхшы танышы бар. 10 ел элек очраклы гына күрештеләр. Кайчандыр Казан авыл хуҗалыгы институтының агрономнар әзерләү факультетына илткән сукмакны таптаганнар иде алар. Ярар. Ул кеше әһәмиятле түгел әле монда. Әһәмиятлесе башка кеше. Шул кеше белән бәйле бит әлеге татлы хатирәләр. Ах, барысы да үз урынында бит, шайтан алгыры. Аллы-гөлле чәчәкләр коридоры. Буын, бырмалы су буе. Һаман да асыл чакрыйның алыштыргысыз көтүчесе телсез карамның атаклы чыбыркысын хәтерләтә. Дулкынлануданмы, сулыш алуы кыенлашкан кебек булды. Монда үзгә бер ис. Керә-керешкә башларына әйләндерә торган. Ишек ачып кергәч тә уң як утыргычта моннан 10 ел элеккеге сыман бер күзе тирәли кара кунган, калган җире оппак мәче сузылып яткан. Таштан кыйлган мәче. Һаман алып атмаганнар икән үзен. Әйтерсең, монда вакыт туктап калган. Бер нәрсә үзгәрмәгән. Бар да элеккечә, бар да шул ук. Исәнмесез? Миңа монда ял әзерләп куярга тиешләр. Кичә шалтыратып белешкән идем. 7нче корпуста, күлгә карап торганы. Ничә сум бирим, дип, Рәйханә кабалана бакча янчыгына кереп китте. Кабалануы каушаудан. Каушавы дулкынланганга күрә. Гафу итегез, әмма 7нче бүлмә буш түгел шул, дип, кызганулы караш ташлады аңа сабыйлыгыннан яңа гына чыккан мөлаем кыз. Аның каравы башкалар буш. 7нчесенә караганда яхшыраклар да бар. Тәрәзәсеннән шулай ук Хәсән күле күренеп тора. Аңламадым. Мин алдан сорап алган өй нигә буш түгел? Миңа буш дип әйткәннәр иде бит, дип, карашы белән сүзәрдәй булып сорады Рәйханә. Миңа нәкъ шул өй кирәк. Бу бик мөһим. Бер нинди башкасы да, яхшырагы да кирәк түгел. Аңлыйсызмы мине, юкмы? Тагын бер тапкыр гафу үтенәм, әмма сезгә кадәр килгән ирдә нәкъ шундый ук сүзләр белән сорап алды ул өйне. Ачуланмагыз, зинһар. Безнең хәзерге вакытта 4 ял өебез буш. Шулар арасыннан кайсысын телисез, шунысын сайлый аласыз. Рәйханә булай ансат кына бирешергә теләмәгән иде. Шул ук вакытта мәгънәсезгә сүзешеп туруда килешми. Җитмәсә Нәргизә җиңнән тарта, түземсезләнә. Ярамаганмы инде безгә кайсы да? Бәдрәк кирәк миңа, әни. Кичекмәстән. Ярый инде алайса. Бирегез шунысын, дип, авыр сулап куйды Рәйханә. Килгән бер төндә кунмыйча кайтып китеп булмый бит. Ачкыч алып, ял өенә төшеп киттеләр. Арттан кыз да иярде. Өй дөрестән дә уңайлы урында булып чыкты. Тәрәзәдән Хәсән күле дә көзге кебек ялтырап күренеп тора. Теге кыз әйтмешли, 7нче өйгә караганда да ямьлерәк әле. Юктыр. 7нче өй бит ул бик тә үзенчәлекле, алыштыргысыз, чагыштыргысыз.
Әйберләрне урнаштырганнан соң Рәйханә тәрәзә төбенә килеп утырып, күл буен күзәтә башлады. Төшеп тә әйләнми калмас Алла кушса, анысы иң тәмлесе, ахыргарак калсын. Әлегә тәрәзәдән хозурланыйк дигәндер. Тәрәзәдә япь-яшь егет белән кыз җитәкләшкәннәр. Күл буена төшеп барышлары. Яшьләр, бәхетлеләр. Күренеп тора, яраталар бер-берсен. Аларга карап, татлы хатирәләр яңара. Чынлап синме соң бу, Рәйханә? Мин инде тагын кем булсын, Фәндәс? Сине танырлык та түгел. Матурлангансың тагын да. Син дә яхшы күренәсең, Фәндәс. Чын ирләр кыяфәте кергән. Мин карт бабайлар кебек инде синең яныңда. Чәчләр дә агара башлады әнә. Килешеп кенә тора ул сиңа. Килешә. Син 18 яшьлек кызлар кебек. Оялтма. Без дә картаябыз әкренләп. Ояла торган яшьтән узганбыз. Мин дә шулай уйлаган идем дә бит. Август башы. Көннәр җылы. Фәндәс белән Рәйханә кавышып бергә яши башлаганнан соң бер ай узган. Алар ял итәргә дип алдан ниятләп бармадылар. Барсы да үзеннән үзе килеп чыкты. Көтмәгәндә, уйламаганда. Ширбәт айын алыштырырлык 2 атна. Гүзәл, матур вакытлар. Кагыйдәләр алар өчен язылмаган. Алар ирекле кош. Алдан бер ни ниятләми, планнар курмый, 2 яшь җилкенчәк тота да сәяхәткә чыгып китә. Машинасыз нисез. Уйлап кына карагыз. Бөтен асыл чакрый халкы артларыннан гайбәтләрен чәйнәп кала. Тилеләр. Йөри торгач, менә шушы ял урынына, Кара Нарат аланына килеп чыгалар. Алан икесенең дә күңеленә хуш килә. Гаҗәп түгел. Оҗмах булып оҗмах, кемнең күңеленә хуш килмәсен. Ул табигатен генә күр. Янәшәдә генә урман. Башлары белән күк итәгенә ябышкан биек наратлар, алан-алан чәчәклек. Ул күл үзе генә ни тора. Исемен каян уйлап тапканнар? Хәсән күле. Чәчәкләрнең хуш исе яшьләрне бик тиз исертә. Башлары әйләнеп, бил биеклеге үскән яшел үлән өстенә егылалар. Ул үлән сихерледер. Егылганнарны шундук үз кочагына йолып ала. Бер-берсенә ябышкан яшь җилкенчәк вакытлыча күздән югала. Хәтта башлары күк итәгенә тоташкан наратлар да аларны бер ара күрми тора. Карарга ярамый. Бары таң атып, офык сызыгыннан алтын су тап менеп килгән мәлдә генә Хәсән күленнән күтәрелгән чык томанына кушылып, күккә сөю болыты омтыла. Күргәнегез бармы андый сөю болытын? Аның яңгыры астында калганыгыз бармы? Офыктан күтәрелгән кояш белән шул сөю болытын тоташтырган Салават күпере төсләрендә кыендыгызмы сез берәр кайчан? Әмнә Рәйханә кыенды. Әмнә Фәндәс кыенды. Бәхеттән шашкан, ләззәттән исергән вакытлар. Ул вакытларның һәр мизгеле Рәйханәнең йөрәк сандыгында. Бүген ул сандыкның капкачы киерелеп ачылып маташа. Теге 2 яшь кыз белән егет кебек алар да җитәкләшеп су буена еш төшәләр иде. Көненә 7-10 тапкыр. Хәсән күленә таба сизелер-сизелмәс кенә баш игән авышрак бер тал бар анда. Исеме дә шундый. Авыш тал.
Әнә ул тамыр аякларын ярга асылындырган. Асылындырган да, уйчан кыяфәт ясап, су өстендә вак балыклар уйнашканын күзләп утыра. Яшь йөрәкләрне үз янына дәшә. Уңайлы монда, килегез, төртегез артыгызны менә шушы төшкә дип, Ширәмнең куйырып үскән өлешенә ымлый. Шул тал төбенә утырып, күл өстендә вак балыкларның сикерешкәнен карап, киләчәккә күпме татлы ниятләр кордылар яшьләр. Фәндәс белән бәйле булырга тиешле киләчәккә. Бүген ул тал төбе буш. Теге ике җилкенчәк авыш талны узып киттеләр. Аска төшәләр. Су кыенырга. Төшә-төшә күл ширәмлек сызыгында юк та булдылар. Сызык озаклап буш тормады. Тегеләр артыннан ук диярлек берәүнең башы күренде. Астан яр буеннан менеп килеше. Күзлек кигән, ул кояшта ялтырап-ялтырап ала. Сызыкта тагын берәүнең башы күренде. Икесенең дә башлары юеш, су кирип кайтышлары. Икенчесе күзлекленең бил турысыннан гына. Малайыдыр күрәсең. Нидер сөйләшәләр. Атасы малайны үзенә якынрак тартып китерә. Аркасыннан кагып-кагып ала. Ирләр шулай сөя инде улларын. Кыз балаларны гына өф итеп өреп яраталар. Ә малайларны аркасыннан кагып, күккә чиеп-чиеп. Ир үз малайын күкләргә үк ыргытып тормады. Аркасына тагын бер тапкыр шапылдатып алды да, улын туп-туры авыш талга таба алып китте. Теге тамыр аякларын ярдан асылындырып утырган талга. Ул тал күлгә таба башын тагын да ныграк игән. Дистә ел дәвамында кыймылдамый тору кыендыр шул. Вакыт талны түгел, кешене дә бөгә. Урыны белән агач ботак сакаллары суга тиеп чыланып тора. Барып утырдылар. Ир-ат малайына куллары белән күлгә таба изеп, нидер аңлата. Дәртләнеп сөйли. Ул кул хәрәкәтләре Рәйханәгә кемнедер хәтерләткән дә төсле. Бер мизгел тик тора да, бу куллар кинәт өскә менеп китә. Дуамал, кискен хәрәкәтләр ясый. Шул ук вакытта кызык та килеп чыга ул аның. Кара син моны. Охшаса да охшар икән. Нәрсә дисең, әни? Нәргизә юыну бүлмәсеннән чыгып җиткән. Юк, булай гына. Үз-үзем белән сөйләшеп утырам, кызым. Кемне күзлисең? Күзләмим. Берәүне берәүгә охшаттым. Охшаса да охшар икән, мин әйтәм. Теге тал төбендәгеләрне әйтәсеңме әллә? Данис исемле ул. Кызык малай, көлдереп бетерде. Данис, дип, кыз артыннан кабатлады Рәйханә. Кайчан танышырга өлгердегез соң әле? Килгәч тә, теге таш песигә карап басып тора идем. Мырылдатыйммы ди? Көлдереп бетерде. Ул Камил бабайны да белә әле. Ничек инде белә? Каян белә? Алар шул авылдан килгәннәр. Аллакаем. Әллә. Рәйханәнең аяк асты кинәт урыныннан шуышты. Йөрәге дә урыныннан кубып, сулыш юлын китереп кысты. Һава җитми. Суларга һава җитми Рәйханәгә. Ник басып торасың соң, бала? Су китер анаңа. Күрәсеңме, йөзе кәгазьдәй агарды. Күрәсеңме, хәле авыр. Хәзер йыгыла. Идән убыла да йыгыла. Рәйханә бер ара үз күргәненә үзе ышана алмады. Әмма ышанмый чара да юк. Охшаган дип утыр син монда. Охшамаган. Үзе бит бу. Үзе.
Фәндәс, дип пышылдады иреннәре. Фәндәс өчен бик авыр ел булачак быел. Авыр, катлаулы. Тормышында тамырдан борылышлар көтелә. Шуңа күңел урынында түгел. Җилкенә, ашкына, ярым мәхәббәт исереге. Шул ук вакытта эшендә дә барысына өлгерергә кирәк. Кышын агрономнар ял итә иде гадәттә. Быел гыйнвар аеннан ук төптән кубарылып эшли башларга туры килде. Орлык әзерләргә, ашламаларын барларга кирәк. Язын чәчү башлангач кына техникасы ватылып интектерде. Аннары әнә игеннәр баш калкытып, түбән асыл чакры өстендәге кырда башак җыярга тотынган игенне корт ашый башлаган. Хәмит төшеп шатландырды. Фәндәс, бүген түбән асыл чакры авылына менеп төшәрбез әле. Урман кырыендагы басуга күз салырсың. Синең фикерең кирәк. Фикер кирәк? Инде кирәк. Хәзер бирәм. Чынлап әйтәм, Фәндәс. Анда бодай кортлый. Тулып килгән башаклар тирескә әйләнәчәк. Минем рөхсәттән башка ничек кортлый инде алар? Хәзер менәм. Җик тимер атыңны. Фәндәснең фикере кирәк булган аңа имеш. Монда бер генә фикер була ала инде. Агу сиптерергә. Пестицид. Инде агу, дип дустына карап тора Хәмит, күзләрен шилт-шилт йомып. Икмәк башакланганда гадәттә нинди төрен сибә идек? Альфа-сиперметрин, алиф-сиптерметрин, эмульсия концентраты, эмиль суы концерты. Синнән чыгар инде. Барып алырга кирәктер әле. Почта аша китертик. Яңа елларга килеп җитәр, Ходай кушса. Шаярма инде, Фәндәс. Мин бит синең белән җитди сөйләшәм. Ник мин дә җитди сөйләшәм? Соравың урынсыз. Барып алмыйча, тагын ничек килсен соң инде ул? Кем бара? Үзем барырмын баруында. Анда, базада. Агулар бетеп киткән ди әле. Тимерхан агрономы шулай диде. Ничек инде бетеп киткән? Менә шулай алганнар да бетеп киткән. Безгә күп кирәк түгел бугай бит. Җиһангәрәевнең кибетенә кирип чыксаң. Илдускамы? Акылдан шаштыңмы әллә? Үлсәм дә керәсем юк. Ник икәнен үзең дә беләсең. Юк, чарасызлыктан гына әйтәм инде. Агу да кирәк бит. Ярты район шуннан ташый. Күрсәм, саруым кайный башлый. Кан кайный. Ул үзе утырмый бит анда. Энҗе утыра. Кибетчесе бар. Син каян беләсең соң буларны? Кунакка йөрешә башладыгызмы әллә? Фәндәс дустына сынаулы караш ташлады. Юкла инде, шул кибетче энҗе белән минем хатын бер авылдан. Сыйныфташлар. Шуннан гына хәбәрдар әзрәк. Шулай дип кытылсаң гына. Фәндәснең авызы ярылды. Хәер, дөрестән дә. Ник кирмәскә соң әле шуның кибетенә? Ник куркып торырга? Кем соң ул шул хәтле? Энҗе түгел, үзе утырса да барыбер. Мәхәббәтемне алып китте дип, гомер буе ачу тотып яшәп булмый бит инде. Өстәвенә татлы хәтирә җимеше. Кире Фәндәскә әйләнеп кайтырга тора әнә. Ярата икән бит әле ул аны һаманда. Кем уйлаган? Ничә елдан соң бит. Бер хәбәр хәтерсез йөреп. Ялгышып та очраганы булмады моңарчы. Ә монда, көтмәгәндә, уйламаганда. Эх, кара нара таланы. Тормыш җәннәтләредер син. Тормыш оҗмакларыдыр. Ничек? Ошадымы? Шәп. Шәп булмыйча. Хәсән күле бит ул. Нишләп Хәсән? Менә шушы исемле алпавытның утары булган монда улым. Менә бу бакчалар, әнә теге ике зур йорт, барысы да аныкы. Теге күзсез песикемнеке. Ул да аныкы. Кушаматы Морза. Хәсән байның иң яраткан песие булган.
әнә теге зур өйдә шул песи генә яшәгән, бер үзе. Әйдә, теге тал төбенә барып утырыйк әле. Егетләр авыш талның куйрак үләнле җиренә йылыштылар. Сөйләп бетер инде. Нишләп шундый зур үй төзегәннәр соң песигә? Аның тарихы зур инде, улым. Сөйлә барыбер. Күлнең әнә теге ягында куе урман булган. Хәзер генә сирәк анда агачлар. Элек кирип булмаган. Кирсәләр чыга алмаганнар. Хәсән бай үсмер чакта синең кебек сүз тыңламый торган, ярамаган җирләргә керә торган малай булган. Ләйхәт исемле бер астыртын абыйсы да була әле аның. Шул абыйсы котырып, энекәшен урманга кертеп җибәрә. Хәсән шунда адаша. Әти-әниләре көне буе эзлиләр, таба алмыйлар. Кара-нора таланыннан ерак түгел тагын бер алпавыт яшәгән. Менә шул алпавытның Вәлиш Сәйдә исемле кызы була. Морза шул Вәлиш Сәйдәнең песие була башта. Хәсән песи тавышын ишетеп, күрше алпавыт биләмәсенә килеп чыга. Шунда Вәлиш Сәйдә белән очраша һәм гашыйк була. Аннары өйләнешәләрме? Өйләнешәләр. Кызык та түгел. Нишләп кызык булмасын? Мәхәббәт бу, улым. Саф мәхәббәт. Морза исемле песи кавыштырган бит үзләрен. Шуның өчен безнең өйдән дә зуррак йорт төзеп биргәнме үзенә. Ботинка кадәрле мәчегә. Төзегән инде менә, акчасы күп булгач. Мин ул песине мырлаттым бүген. Бер кызны алдадым. Ничек итеп алдадым? Кырына тере песи алып килеп куйдым да, Нәргизә күрмәгәндә генә койрыгына бастым. Ул таш песи мырылдый дип уйлады. Күлдереп бетердем. Аннары, дип, Данис дәвам итмәкче иде. Тукта, дип бүлдерде Фәндәс. Дөрес ишеттемме соң дип уйлап куйды ул. Кем дидең? Нәргизә? Кызык кыз шундый, көлә дә көлә. Нәргизә, таныш исем. Ул безнең авылны да белә. Кайтканнары да бар бер тапкыр. Камил бабайларга. Менә хәзер инде Фәндәснең тыны кысылды. Хәзер менә Фәндәснең йөрәге урыныннан кымшанып, сулыш юлын китереп кысты. Аның хәзер бите йөзе кардай аппак. Кайда күрдең? Кем белән? Үзе генәме? Әнисе белән идеме дип, үзен үзе белештермәстән, әллә никадәр сорау белән күмде ул улын. Сораулар артык иде инде. Әлегә ул күрми, әлегә ул белми. Чөнки аңа әйтүче юк. Чөнки аңа: Фәндәс, борылып карашы артыңа, дустым. Әнә бит басып тора. Дәшәргә кыймыйча, авызын ачып, бер сүз дә әйтә алмыйча. Әнә бит ул сиңа кирәкле кеше. Бер кул сузымында гына. Дустым, борыл дип кычкырып әйтүче юк. Бар. Пышылдадылар ниһаять. Фәндәс. Алла бәндәсе. Бу дөньяда аңа ике төрле сукмак сызылган. Бәхет һәм бәхетсезлек сукмаклары. Алар бер-берсе белән вакыт-вакыт кисешәләр. Кисешәләр, тинәләләр. Шул тинәлгән тиеннәр тормышыбызның асыл мәгънәсенә ия вакыйгалар. Тормышны астын өскә әйләндерергә, тамырдан йолкып атарга, дөньяны бутарга сәләтле вакыйгалар. Алар аерым әһәмияткә ия. Алар гомер сызыгының якты бер маягы булып торалар. Соңгы сулышларны сулаганда искә төшәләр. Нәкъ менә шул очрашулар,
шул вакыйгалар. Фәндәс ул чакта нәрсә сөйләгәнен дә белештермәгәндер. Хәзер ул аны сүзен сүзгә хәтерли. Ике йөрәк бергә кушылып калтырый. Шул калтыраудан хасил булган тавыш дулкынына күңелнең иң ерак түреннән ургылып чыккан сүзләр эленә. Чынлап синме соң бу Рәйханә? Мин инде тагын кем булсын, Фәндәс? Сине танырлыкта түгел. Матурлангансың тагын да. Син дә яхшы күренәсең, Фәндәс. Шын ирләр кыяфәте кергән. Мин карт бабайлар кебек инде синең яныңда. Чәчләр дә агара башлады әнә. Килешә ул сиңа, Фәндәс. Килешә. Син 18 яшьлек кызлар кебек. Оялтма. Без дә картаябыз әкренләп. Ояла торган яшьтән узганбыздыр. Мин дә шулай уйлаган идем дә бит. Хәзер менә йөрәк калтырый. Калтырый. Минеке дә калтырый. Кай вакыт сәердә инде бу өлкәннәр. Берсенең анасы әнә ниндидер чит ир белән күптәнге танышыдай сөйләшеп басып тора. Икенчесенең әтисе ниндидер чит хатынга самими, ягымлы күзләре белән караган. Әллә нинди сүзләр әйтәләр бер-берсенә. Балалар берни аңламый. Әмма барыбер йөзләрендә кояш. Ни сөйли бу өлкәннәр? Бер-берсен каян беләләр? Аларга барыбер. Чөнки аларның үз юанышлары, үз ихтыяҗлары. Берсе гел көлеп торган кызны тагын очратуына куанып бетә алмый. Икенчесе гел көлдереп торган кызык малай белән тагын бер тапкыр күрешүенә шат. Тегесе хәрәкәтләнгән саен кычкырып рәхәтләнеп көлә. Монысы көлгән саен тегесе дә рухлана, кыландырып-мыкыландыра. Аларга бу өлкәннәрнең сире кирәк тә түгел хәзер. Аларга каршыда басып торган тиңдәшләре күпкә кызыклырак. Алар бу очрашуны искә төшерәчәкләр әле. Әлеге очрашу шулай ук гомер сызыгының матур бер төене. Очраклылык түгелдер кебек бердә. Агрономнарның гомере шул агу ташып уза торгандыр инде ул. Район үзәге Чакрый авылы КамАЗ юлы белән тоташа. Арасы 40 чакрымлап бардыр. Ул юллар яз башыннан алып көз ахырына кадәр шактый иләнә инде. Әле ярый федераль юл булып санала. Ватылган саен төзекләндерәләр. Һәр хәлдә төзекләндергән кыяфәт чыгаралар. Юл тигез, шума, чап та чап кына. Фәндәс үз машинасына әчесен-төчесен күргән семеркасына тияп, ул агуны бер генә ташымады инде. Алай ярамый билгеле. Тик нишләмәк кирәк? 5 канистр агу өчен махсус техника чакыртып булмый бит. Багажникны ачтың, салдың, кайта ул шунда ярып. 40 чакрымлык юл ярты сәгатьтә хәл ителә. Ул арада гына берни булмас. Көн җиллерәк бүген. Хәер, КамАЗ юлында ул җил малаеның тынганы да юк инде. Юлның уң яктагы тузанын сул якка, сул яктагысын уң якка ташып тик уйнап йөри. Фәндәснең күзе яшьләнә. Тәрәзәне ябарга кирәктер. Җил елата. Үзе күз төсле булса бер хәл. Иңгер-миңгер төшә башласа күрми, тыныклана. Тәрәзә ябык, күздән һаман яшь ага. Сәер, хикмәт җилдә дә түгел ахрысы. Агу тутырылган канистрларның берсе ачык микән соң әллә? Әчеттерә күзен. Туктап хәл алырга кирәк. Хәер, юлы да күп калмады бит инде. Әнә асыл Чакрый авылына таба борылырга дигән юл билгесе кара зәңгәр нокта булып ерактан чагыла.
Димәк, тиздән авылга кайтып җитәчәк Фәндәс. Туктап торырга вакыт юк. Аңа гына түзәчәк ул. Ә күзләре һаман ныграк әчетә, ныграк томанлана. Башы да кинәт-кинәт әйләнеп киткәндәй була. Күп калмады, тауны гына төшәсе. Аннары борылыш. Авылга ярты чакрым кала, уң якта каенлык, сул якта наратлык башлана. Заманында асыл Чакырый урта мәктәбе укучылары утырткан агач үсентеләре бүген урман булып шаулый. Уң якта нарат, сул якта каен. Яисә сулда нарат, уңда каеннармы? Алар никтер урыннары белән алышыналар. Тагын кире үз урыннарына кайталар. Әйләнәләр, юл әйләнә. Ак утлар күзне чагылдырып, ниндидер әче җан кискеч тавыш колакны ярып, гәүдәне кисеп кергәндәй була. Мизгел. Мизгелнең мәңгә туракланган өлешендә Фәндәснең 35 еллык гомере. Әнә, Себердән алып кайткан хатыны Әлфия, олы улы Данис, иң сәләтлесе, иҗатка омтылучан. Үскә җырчы булыр Алла бирса, кулыннан микрофонын төшергәне дә юк. Уртанчысы Филүс. Анысына техника җене кагылган. 7 яше тулыр-тулмас килеш инде сәпитен 3 тапкыр сүтеп җыйды. Ә менә бер читтә төпчеге, яшь ярымлык Баязита басып тора. Шатлана, көлә. Күптән түгел генә теле ачылып сөйләшә башлады. Аягына басып, юньле рәтле атлап йөри дә белмәгән сабый сүзе. Әнә, яратканы Рәйханә. Яратам сине, Фәндәс, дип кабатлый. Фәндәснең иреннәре елмая. Эх, улларым. Кичерегез атагызны. Рәйханә, кичер. Җир шартлап ярылган тавыш. Караңгылык. Семерканың яртысы беркәү тутырып йөк тиягән КамАЗ эчендә. КамАЗ астында Фәндәснең сытылган гәүдәсе. Җил ял итә иде ул көнне. Болытсыз шал таяз көн. Кояш. Кайдадыр еракта гамсез балаларның шат авазы яңгырый. Шиягә кунган шипшек малайлары чыркылдаша. Ара-тирә әтәч кычкырып куя. Табигать үз эшендә. Балалар белән табигать гамсез. Әйтерсең, берни булмаган. Халисә абыстайлар йортыннан бүген мәет чыгаралар. Нугман картларда бүген күз яше. Иң яраткан улларын соңгы юлга озаталар. Урам тулы кеше. Күзләренә, йөзләренә карарлык түгел. Хатыннарның йылы-йылы күзләре кызарып шиләнгән. Кемдер әле һаман үкси. Хатын-кызлар гына түгел, иратлар да йомшап төшкән бүген. Халисә абыстай йортына гына килгән кайгы түгел иде бу. Бөтен авыл ишеген кайырып ачып кергән хәсрәт. Табигать гамсез шул. Әмма авыл халкы гамсез кала алмады бүген. Ак сакаллы бабайлар, карт әбиләр, Фәндәс тирәли тезелешеп утырганнар. Хатыннар яшьрәкләр алыгы иде. Арада Данис та бар. Ул инде йыла барыган. Аның күзләре тәрәзәдә. Тәрәзәдә сүрәтләр. Әтисе алмагач төпләрен акшар белән буяп йөри. Исән сау, тырышып эшли. Маңгайына тир бәреп чыккан.
Ул тир кояшта ялтырап ала. Эшләсә шулай җаны тәне белән, бар күңелен биреп эшли иде аның әтисе. Хәзер җансыз гәүдәсе зал түрендә ята. Тәрәзәдәгесе исән, һаман алмагач бакчасында казына. Бер читтә Ногман бабасы алмагач төпләренә сибәргә ашлама эзләп йөри. Алма чия Данисларда һәр вакыт күп булды. Чөнки бабасы районда бер уңган булган бакчачы. Әтисе юкка гына агроном һөнәрен сайламаган. Данис әтисенең өйдә булганын, өйдә нидер эшләгән чакларын бик сирәк хәтерли. Менә шул алмагач төбен буяган вакыты гына истә калган да инде. Гадәттә, иртә китеп, төн җиткәч кенә кайтты ул. Данис торганчы эшкә чыгып китә. Эштән кайтканда Данис инде 7нче төшен күрә. Читләр өчен уен көлкеле, кызык әти булып күренсә дә, гаиләдә кырысырак булды Данисның әтисе. Аның бер мактап әйткән сүзен ишетү өчен генә дә шактый тырышырга кирәк. Узган ел шулай бер атна буе өйдә күрә алмагач, басуга менгән иде ул. Ни эшли анда әтисе? Кызык бит. Чәчүгә әзерлек вакыты. Кыр сукалыйлар. Тракторлар гөрелтүсе, тузан. Күршеләре Самат абый, атказанган колхозчы, тракторда эшли. Эшкәли торган гадәте бар. Бу юлы да туры юлдан чак кына тайпылып киткән вакыты. Тракторын туктаткан да, сукаланмый калган ярты эскерт салам төбенә төшеп йоклаган. Данис узак уйлап тормыйча тракторга менеп утырып, 5-6 әйләнеш ясап килгән иде. Шунда каяндыр әтисе килеп чыкты да, Данисны трактордан сирәп төшерде дә, ишетмәгәннәрне ишеттерде ул малаена. Шул чак Самат абыйсы торып килә. Башына салам ябышкан, җил искән сайын селкенеп куя. Ярар инде, фәндәс, миннән дә яхшырак итеп сукалаган бит әнә. Шунда әтисе Самат абыйсын саламга төртеп җибәрде. 9 яшьлек бала бит ул дип, аны да тозлап бырышлап бик ныгырышты. Гаиләдә усал иде аның әтисе. Усал, кырыс. Тормышка үпкәләгән кебек тотты ул үзен. Дөньяга ниндидер үче бардыр сыман. Ә хәзер ул юк. Үче дә юк, үзе дә юк. Тиздән җансыз гәүдәсен салкын кабергә озатачаклар. Халык елый. Кисәк кинәт елап җибәрә. Нарат аланында Данис әтисен бөтенләй таный алмады. Бөтенләй башка кеше иде ул анда. Алыштырып куйганнармыни? Шатлыктан балкый, ипләп сөйләшә. Күптән менә шундый әти кирәк тә иде инде Даниска. Кайчаннан бирле шундый әти турында хыялланды бит ул. Янәшәдәге әтине, басудагы, кырдагы түгел. Данис ошбу Хәсән күле буйларыннан бөтенләй икенче кеше булып кайтты. Үсеп, егет булып, рухланып, канатланып. Әти, кайда идең соң син моңарчы? Ник безнең янда була белмәдең син? Кайда югалып йөрдең? Син бик кирәк идең бит безгә, әти. Синең күләгәң дә, исемең дә түгел, син үзең кирәк идең. Миңа, энекәшләргә, Филүскә, Баязитка. Алар нишләячәк хәзер? Алар синең җырыңнан да мәхрүм калдылар. Ник моңарчы әти була белмәдең соң син? Баязит, аңа бит әле яшь ярым гына. Бөтенләй сабый. Ул сине хәтерләмәячәк тә. Баязит, беләсезме? Баязит Данисның яшь ярымлык энекәше. Данисның әтисен соңгы юлга озатырга җыелган барлык халыкның,
Дәү әтисен. Дәү әтисен Ногман бабайны. Дәү әнисен Халисә абыстайны. Әнисен Әлфияне, абыйларын Данис белән Филүсне, әтисенең бер туганнарын Гамил, Нияз, Илсир, Фирдиназ абыйларын һәм башка җыелган кешеләрне таң калдырып, урыныннан торды да, вак-вак адымнар белән әтисе янына ыргылды. Тынлык. Дивардагы сәгать тик-тик килеп, берничә йөрәк бердәй типкәндәй тибә. Җыелган халык әллә бар, әллә юк яшь ярымлык Баязитка. Ул аларны күрми дә, ишетми дә. Һаман саен өскә, әтисенә таба үрмәләп-мүрмәли. Йөзе олыларча җитди. Сабый бала кыяфәте әсәрендә дә юк. Бөтен игътибары бер учка тупланган. Баланы алыгыз! Сез барыгыз да ни карап басып торасыз? Алыгыз энекәшне әти өстеннән! Якын китермәгез! Данисның күңелендә давыл. Ул давыл шаша, кытыра. Авыздан бер сүз дә чыкмый. Чыга алмый. Баязит инде фәндәснең өстенә үк менеп утырган. Йорт тып-тын. Халык суларга да куркадыр кебек. Бары дивардагы сәгать кенә тик-тик, йөрәк кебек тибә дә тибә. Баязит әкрен генә әтисенең йөзенә таба якынлашты. Менә ул якын ук килеп иелде дә, фәндәснең башына таба ирене белән сузылды. Ак маңгаеннан үпте. Үпте дә, күңел умырткасын урталай сындырырлык тавыш белән: «Әти!» дип сузды. Тагын бер үпте дә: «Әти!» дип кабатлады. Өзелде үзәк. 100 йөрәктә бер юлы 100 кыл шартлап өзелде. Әлеге манзараны карап торган халык, инде булай да елап арган талчыккан гәүдәләр, тагын калтырарга, үксеп, бөтен өйне калтыратырга тотынды. Хатыны Әлфия, бер туганнары Баязитны күрделәр дә, Баязитны ишеттеләр дә. 75 яшьлек Ногман абыйның йөзе кинәт ябыгып сузылды. Кагаз кебек агарды. Менә ул кинәт авыша башлады. Улы Фирдиназ басып тора иде янәшәсендә. Ул күрми өлгерми калды. Ногман бабай лап итеп идәнгә ауды. Ходаям! Сабый бала! Нишләтәсең син бу җыелган халыкны? Нишлисең син? Булай да авыр бит аларга. Ник шулай телгәлисең йөрәкләрен? Баязит әтисе яныннан төште дә, бер ни булмагандай кире урынына, әнисе янына барып утырды. Буларның барысында үз күзләре белән күреп торган Данисның булай да өсте аска әйләнгән күңеле тагын да ныграк актарылды. Юк, түзеп булмый моңа. Юк, түзә торган түгел мондый сынауга. Йөгереп урамга чыкты. Чыкты да, алмагачка терәлеп, яна бер кат үксеп елады. Бишенче бүлек. Илдус. Нәрсә? Синме ул? Мин инде, тагын кем булсын? Кая җыендың? Эшкә? Сәгать ничә соң әле? 5, 6. Ник
шулай иртә? Шулай кирәк, эш муеннан бүген. Яңа партия агулар китерергә тиешләр. Мелиорация базасында җилләр уйный. Бер товарлар да калмаган. Бөтен район агрономнары бездә. Илдус, нәрсә? Безгә синең белән сөйләшергә кирәк. Җитди. Кайткач сөйләшербез, кич белән. Ашыгам. Хәзер генә аңлады Рәйханә. 10 ел буе бөтенләй дөрес яшәмәгәнлегенә төшенде. Әйе, ул еллар тормыш китабындагы төсле битләр. Ул битләрне Рәйханә заманында үз каләме белән ясады. Үз куллары белән бизәде. Сүрәтләре матур, күз явын алырлык. Биек тау, тау итәгеннән ургылып, бәхет чишмәсе агадыр кебек. Бырмаланып, яшеллеккә уралып. Аста елга. Бәхет чишмәсе көмеш суын шул елгага кыя. Барсы да әкияттәгечә. Шатланып яшә дә яшә генә. Әйе, әкияттәгечә. Ул асылда да нәкъ менә әкият иде инде. Уйлап чыгарылган ялган. Рәйханә аны үзе уйлап чыгарды. Үзе үк шуңа ышанып яшәде. Башта рәхәт иде. Башта кызык иде. Вакыт узу белән йөрәк үз ясына сыймый башлады. Чын хисләр, чын тойгылар сагындыра. Күңел урамга, саф һавага ашкына. Ә каршыда дивар. Чын тойгыларга юл ябык. Чыгып кара син шул диварны җимереп. Гәүдәң генә имгәнәчәк. Кул башларың гына җәрәхәтләнә. Ә дивар шул килеш басып калачак. Әллә шулай тыела гынамы? Бәлки анда бер нинди дивар да юктыр. Әгәр ул сине куркытып торыр өчен махсус рәвештә элеп куелган чираттагы бер кәгазь сүрәт кенә булса, йырттың, чыктың. Ә анда капка төбендә үк, кояштай балкып, сине чын бәхетең үзе көтә. Анда фәндәс көтә. Әнә бит, барысын да әзерлим диде. Миңа әз генә вакыт бир диде. Синең бер сүзең җитә, җыенабыз да китәбез диде. Кая китәбез, фәндәс? Кая телисең шунда? Ә балалар? Балалар үсә инде ул, тегеләй дә үсә, булай да. Алай ярамый, фәндәс. Күбәү бит алар. Бәләкәе, исемен оныттым. Баязит. Баязит. Бигрәк кечкенә. 2 яшьтә юк. Син аны бер ничек тә ташлап китә алмыйсың. Мин аларны ташларга җыенмыйм да, Рәйханә. Менә шушы кулларым, хәләл көчем белән аякка бастырам, кеше ясыйм үзләреннән. Аның юллары күп. Мин барысын да җайлыйм. Ышан, Рәйханә. Ышана, Рәйханә. Ышана. Тик менә каршыдагы дивар гына йыртылырмы икән соң? Йыртылыр. Теләсәң йыртылыр. Иң мөһиме, тәвәккәлләргә генә кирәк. Кара нара таланы тәвәккәлләтә. Шуннан кайтканнан бирле бит инде Рәйханә үзенә урын таба алмый интеге. Илдус соңгы арада гасабилы. Сәер итеп караплар куя кайчак. Сүз әйтми. Әмма карашы сәламәт хисләр белән сугарылмаган. Рәйханә кара нара таланнарында хатирәләр яңартып йөргән мәлләрдә Краснодарда иде ул. Эшлекле сәфәрдә. Ел башыннан инде ул шуннан партия агу ашламалар ташый. Күмәртәләп, арзан бәягә. 2 атнага дип китеп барган иде дә, 1 атнадан кайтып та керде. Ник иртәләдең? Дип сорады. Ник иртәләдең? Син аны 1 ничек тә ташлап китә алмыйсың. Йыртылыр. Кая китәбез, фәндәс? Кая китәбез?
Бер нәрсә булдымы әллә дип каршы алган иде шул чак Рәйханә. Тегесе сәбәбен әйтмәде. Бер ни булмады, шулай кирәк дип кенә җавапланды. Нигә авызың бүсек соң алайса? Бүсек түгел, арытты шул гына. Иң мөһиме, юллар уңды. Күзләре сәер ялтырый иде. Элеккеге мәхәббәт ялтыравыгы дип тә әйтеп булмый аны. Нәфрәт очкыны түгелдер бит инде. Хәер, булса, хуш. Рәйханә күңеле белән Илдустан күптән читтә. Күптән еракта. Бүген Илдус никтер гадәттәгедән иртәрәк торып эшкә китте. Йөзе нурсыз, кыяфәте шөбһәле иде. Кичен кайтып кергәндә күзләре инде башкача җимелди. Бөтенләй бүтән Илдуска үрелгән. Алыштырып куйганнармы ни? Рәйханәне килеп кочаклый, үбә. Нинди кырт чаккан соң моны тагын? Кирәкми дип этте аны Рәйханә. Ипләп кенә, җайлап кына этте. Үз-үзеңә гаҗәпләнерсең, Ничек 10 ел буе яши алган соң ул аның белән? Әзме күпме хисләр булган микән ул чакта? Яисә Нәргизәсе алыштырдымы? Бала каплап тордымы ул ялган хисләрне? Хәзер күрше ничек чиркандыра. Һәр хәрәкәте, кыланмышы, сүзе соңгы чиктер күрәсең. Соңгы чиктер. Димәк, тәвәккәлләргә. Илдус, безгә синең белән сөйләшергә кирәк. Илдус җитдиләнеп калды. Ул да тиле түгел, нидер сизенә. Тик нинди сәер очкын соң аның күзләрендә. Ник шулай ялтырыйлар? Нидер беләләр, яшерәләрдер сыман. Әмма Рәйханә барыбер тәвәккәлләде. Йөрәген учына кысып тотты да әйтте. Илдус, мин синнән аерылырга хәл кылдым. Ишелде дивар. Шушы бер җөмләсе белән барысын төртте дә ударды. Җиһангәрәевләр гаиләсен 10 ел саклап яклап торган дивар әнә җирдә тарау ята хәзер. Төсле битләр, күз явын алырлык матур сурәтләр вак-вак кисәкләргә әйләнеп, як-якка тәгәрәгән. Тәгәрәгән. Чөнки вакыты җитте. Әкият тамам. Рәйханә моңа инде күптәннән әзерләнде. Бу көн килеп җитәргә тиеш иде. Фәндәс белән алар барысын да ниятләштереп куйдылар. Өтерен өтеренә, җебен җебенә тегеп, уйлап тәфсилләп. Алар моны ничә ел көттеләр. Бәхетле булырга тулы хаклары бар. Бер киселгән икмәк кире ябышмый диләр. Дөрес түгел. Ябыша. Алар ябыштырачак. Мәхәббәтләре белән иретеп, җебетеп, бәхетләрен бер бөтен итәчәкләр. Фәндәс инде хәстәрен күрде. Ул Рәйханә белән уртак киләчәкләрен күзәнәкләп тегеп чыкты. Бөркәнеп, җылысында эреп яшисе генә. Менә күрерсез. Алар менә дигән итеп яшәячәкләр әле. Бөтен асыл Чакрыйны, район халкын көнләштерерлек итеп. Менә әйтте диярсез. Бишара хатын. Белми шул әле берни дә. Олы юлдагы фаҗига турында берни белми. Фәндәснең җансыз гәүдәсе таралган. Бер урынга җыеп куйганнар. Шушы мизгелдә өстенә җәймә белән каплап маташулары. Мескен хатын буларны белми. Һаман татлы киләчәк кора. Фәндәс белән бәйле киләчәк. Бергә булачакбыз дип уйлый. Ул әле берни дә белми.
Кемгә барырга җыенасың инде, Рәйхәнә? Диде Илдус битараф тавыш белән. Кылы да селкенмәде. Теге диварның җимереләсен алдан белгән сыман. Рәйхәнәнең ни әйтәсен, ни уйлаганын алдан чамалаган кебек. Тавышы битараф, күзләре сынаган кебек кысылып ала. Ник шулай тотасың ул үзен? Табармын анысын. Ачуланма, Илдус. Шулай кирәк. Без алга таба бергә яши алмыйбыз. Синең белән бәхетебез сүнек. Кем белән янык, дип кабат кабынып китте Илдус. Кем белән? Анысында синең эшең юк. Иптәш агроном! Җитте Илдус. Сөйләшү тәмам. Әмма Илдус тәмамларга җыенмады да. Киресенчә тагында кызыбрак дәвам итте. Безнең атказанган агроном бөҗәгебез бар бит анда. Шул бөҗәк белән бәхетле булачакмын дисең инде алайса. Бөҗәк бәхетле итәчәк син, әйеме? Шәп! Искиткеч шәп! Афәрин! Минем синең белән тавышланышасым килми, Илдус. Мин тавышланышырга җыенмыйм да. Шунысын гына белеп тор, тиле хатын. Синең ул бөҗәгең корткыч, аңлыйсыңмы? Агроном түгел, үзе корткыч. Ипигә үсәргә ирек бирми торган, башагын кимерә торган корт. Менә кем ул синең бөҗәгең. Андый кортларны агулап үтерәләр. Аңладыңмы? Аларны тынчыктыралар, сыталар. Белдеңме? Белмәсәң бел. Синең белән сөйләшү мәгънәсез, Илдус. Мәгънәсез кеше син. Хуш иттек. Мин үз сүземне әйттем. Бар, фәндәсең янына бар. Бар, улак. Бәхетле булырсыз бәлкем. Исән булса инде, әлбәттә. Илдусның соңгы сүзеннән Рәйхәнә катты да калды. Чыгып китәргә җыенган җиреннән кире борылып, Илдуска таба юнәлде. Нәрсә дидең? Кабатлы әле. Ни дидең? Берни әйтмәдем. Аллах шул агрономың янына дидем. Син кабахәт. Нинди мәкер уйладың тагын? Менә хәзер инде Рәйхәнә кызды. Әйт, тиз бул. Юкса менә шушы кулларым белән үзем үк сине буып үтерәм. Үзем теге дөньяга лактырам. Рәйхәнә инде үз-үзен белештерми иде. Илдусның якасына ябышты. Ишектән Нәргизә килеп кермәгән булса, ахыры ничек бетәчәген бер Ходай гына белә. Анда бабайлар авылы каршында авария булган, әни. Ниндидер агроном үлгән диделәр. КамАЗга бәрелеп. Рәйхәнәнең өстенә теге кара таш дивар авып төште. Фәндәс! Ник шундый кырыссың син, язмыш җиле? Гомер сызыгын тинисең дә, елата шиштерәсең. Шишеп хәл алырга, шуның бәхетен татырга өлгермисең, шартлатып өзәсең. Ник? Инде бәхетле булдылар дигәндә генә. Инде барысы да җайлана дигәндә генә. Ник кисәсең ул җепләрне? Ник өзәсең бәхет дәрьясына менә атлап керергә торган кеше гомерләрен? Ник? Әйтче, җилкәй. Җилнең аңлатасы килә үзе. Бик килә. Тик аңлата алмый ул аны Рәйхәнәгә. Зираттагы каберләр өстендәге агач куак ботакларына моңлы җыр көе итеп тәүреп карый.
олы юлдан алып кергән тузаннан хәрефләр дә тезә. Тик Рәйханә ишетми ул җырны. Укый белми ул ошбу хәрефләрне. Аның күзләре яшь пәрдәсе белән томаланган. Ул күзләр инде берни күрми. Яшь инҗеләре, элеккеләре инде иреннәргә ягылып кипкәннәр. Яңалары шул эз буенча агалар да агалар. Иреннәре бер-берсенә ябышкан. Шак-шак кубып, кат-кат ике генә сүзне пышылдыйлар. Фәндәс. Җимеше. Фәндәс. Җимеше. Иреннәр ике генә сүзне кат-кат кабатлыйлар. Фәндәс. Җимеше. Фәндәс. Җимеше. Янәшәдә Нәргизә. Ул әнисен ишетми. Әле яшь. Күп нәрсәләрне аңлап бетерми. Анасының ни сәбәпле елаганын да аңламый. Әнисенә ярып кенә килде. Әнисенә ярып, зираттан чыгып та барышлары менә. Шунысы гына Нәргизәгә тәгаен билгеле. Әнисенә бик якын кеше бу. Әни, кемнең кабере иде ул дип, ипләп кенә сорап куйды кыз, зират капкасына якынлашканда. Рәйханәнең бугазына янә төер тыгылды. Сулыш алулары булай да кыен. Төере өстәлеп, тынны тагын да ныгыттырып кысты. Кем дип әйтергә соң сиңа, бала? Кем дип әйтим? Әйтергә теләсә дә, иреннәре тыңламый. Зират читеннән тузан оча. Олы юлдан куып китерелгән тузан. Җил малае очыртып алып керә аны. Аның фаразы бар үзе. Тик ул моны ничек җиткерергә генә белми. Зираттагы агач куак ботакларына җыр көе итеп үрә. Олы юлдан алып кергән ошбу тузаннардан хәрефләр тезә. Нәргизә әле яшь. Ул табигать телен аңламый. Ул көйне ишетә белгәннәр. Ул сүзләрне аңлый алганнар. Җиһанда бармак белән санарлык. Рәйханәнең күзләре яшь пәрдәсе белән томаланган. Ул күзләр инде берни күрми. Бер-берсенә ябышкан иреннәр генә шак-шак кубып, бары берничә сүзне пышылдыйлар. Бик яхшы кешенеке, кызым. Бик яхшы кешенеке. Җил малаеның фаразы бар иде үзе. Авыл карты, ак сакаллы, калын кашлы Яркәй бабай, Фәндәснең әтисе Ногман бабай белән якын дуслар. Гомер буе Ногманга мактады ул Фәндәсне. Җыерчык баскан кулларын булгап сырлап сөйли. Хай чукканчык, шушы басу кырларда гына туган инде ул егет, дип кат-кат кабатлый. Тегесе: "Мактам әле шул хәтле, нәрсә эшләгән ул шул кадәр. Башкалар кебек үк белгәнен эшли, белмәгәнен ташлый", дип сүзне тизрәк башкага борырга ашыга. Тик бер кызган Яркәй бабайны тиз генә туктатып буламы соң? "Чынлап гаҗәпләнәм мин синең ул улыңа, яшь ди. Көне-төне басуында ята бит, нәрсәдер уйлый, тикшерә. Бер кайчанда шапырынганы, үз кесәсенә салганы юк. Кеше турында сүз сөйләмәс. Бераз үзе турында уйларга кирәк тә соң аңа. Үзе пешәнсез калса кала, дус иптәшләренә, күрше-күләннәренә
кирәк кадәресен бирмичә, өенә бер уч пешәндә алып кайтмый бит ул. Шундыйрак шул инде, Яркәй дус, берни эшләтеп тә булмый. Үз дөньясында кайный, үз кагыйдәләре белән яши. Яшәде. Яркәй бабай хөрмәт итте. Бик нык хөрмәт итте фәндәсенә. Яратты, кызганды. Исән чагында ук никтер гелҗәлли торган иде. Шушы урында Яркәй бабай турында да бер-ике сүз әйтеп китү кирәктер. Кем соң син, Яркәй бабай? Асыл Чакырыйда аны бала-чагасыннан алып, әби-бабасына кадәр белә. Асыл Чакырый зиратын карап барлап торучы ак сакал карт 90-нчы дистәсен ваклаган аяклы авыл тарихлары Ногман бабай белән икәү генә калды инде алар. Менә ярты гасырга якын вакыт инде Яркәй бабай зиратта эшли, яши. Авылдагы барлык серне белеп күреп тора. Рәйханә белән Нәргизәнең сөйләшкәнен дә ул күрде, ишетте. Очраклы рәвештә генә. Әмма акыл инде хәбәрдар. Аның бала биргән сорауга җавабы да бар. Җилнең зират агачларына элгән тузан эзләрен менә кем укый ала? Менә кем ул? Җиһанында бармак белән санарлык кеше. Кемнең кабере иде ул, әни, дип? Кызның сүзләре кайтаваз булып, янә бер кат яңгырый Яркәй бабай колагында. Шу! Коры җилдә кибеп яргаланган карт иреннәр нидер әйттеләр. Ни әйткәне ишетелеп кенә бетми. Ни мыгырдыйсың син анда, Яркәй бабай? Без дә ишетерлек итеп әйт. Ишеттик соң без дә. Әтиеңнең кабере бит, бала. Үз әтиеңнеке. Шул чак җил малае бер дулап, яфракка сарылган зират өстеннән тузаннарны кире туздырып, янә бер кочагына җыеп алды. Булды. Эш тамам. Тузаннар инде бетерелә, кире олы юлга таба очалар. Яркәй бабай Асыл Чакырыйга таба атлый. Асыл Чакырыйда серләр күп әле. Гади адәм затлары белмәгән, ишетмәгән язмыш дигәннәре кеше күзеннән ерактарак, астарак, тирәндәрәк. Ул серләрне табигать ана саклый, яшерә. Яркәй бабай, Данис барлыгын оныттыңмы? Ул әле белми. Ә син барысын да беләсең. Яшүсмернең яшь йөрәге Хәсән күле буендагы очрашудан соң инде бүтәнчә тибә. Ул әле яшьрәк. Ул әле моны үзе белми. Ә син барысын да беләсең бит, Яркәй бабай. Җил бит, ди ул һаман. Табигать, ди. Кайвакыт табигать тә ялгыша. Кемнеңдер язмыш кие дөрес итеп уйналмый. Тик безнең җырдамы соң? Безнең җырдамы? Гөлчәчәк Хафизова укыды.